Урамдақы Шатиплицада ләләләр шәшәк ата, хатын қызышы деп тұрмаған Азат Мұртазин 2016 елдан шәшәкләр үстеріп сата. Сезонға қарап елға 3 тапқыр. Хәзір ғашиқлар көне һәм 8 март бәйрәменә ләләләр җитешкән. Барлыгы 2 миллионнан артык. Бүген оешма эшчәнлеге белән Алексей Песошин да танышты. Зурайту буенча безнең планнар быелга 20%-ка артырага теплицаларның площадьларын. Поддержка, монда электроэнергия эшсезрак. Сәнәгать паркында урнашкан тагын президент пластик заводы. Биредә җитештерелгән продукцияга сорау зур. Илнең бөтен төбәкләренә җибәрелә. 300-гә якын эш урыны булдырылган. 25 миллион. Район икътисады үсешендә менә бу яңа төзелүче заводның өлеше зур булачак диләр. Биредә сыйкландырылган газ җитештереләчәк. 2 ел элек төзелә башлаган май аенда эшләтеп җибәрергә планлаштыралар. Йөк һәм авыл хуҗалыгы машиналарын ягулык белән тәэмин итәчәк. Ул әле Татарстанда бердән-бер. Полностью на российском оборудовании. Җиһазлар тулысынча Россиянеке, республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы, КАМАЗ оешмасы белән сөйләшүләр алып барыла. Татнефть хезмәттәшлеге итәргә теләк белдерде. Эшмәкәрлекне үстерүгә теләшедә зур игътибар бирелә. Урта һәм кече эшмәкәрлек фермерлар юнәлеше, алар белән дә алып барабыз. Савинде районда моңарчы булмаган юнәлешләр әйтгәндә, яшел чәчелек буенча да алып барабыз. Балыкчылык менә тармага ситробиларны күрсәттеләр. Ул юнәлештә дә умарта буенча шактый эшләр. Гомумән һәр кешене кабул итәбез, һәрберсе белән уртак тел табырга тырышабыз, ярдәм итәргә тырышабыз. Терлекчелек буенча да зур эшләр башкарылган. 2 ел эчендә азык әзерләү үзәге файдалануга тапшырыла. Быел яңа комплекслар салырга, нәселле хуҗалыклар булдырырга җыйналар. Игенчелек буенча биредә дә җәй кыры килү сәбәпле авырлыклар туган 700 миллион сум акча югалтганнар. 2022 аныклап әзерләнәбез. Ашлама туплау дәвам итә. Уйлыйм, где-то 60-65 килограмм булыр дип. Әлбәттә хуҗалыклар төрле хуҗалыклар төрле. Шулай ук яфрактан тукландыру буенча да актив алып барабыз. Соңгы елда Теләши районында уртача хезмәт хакы 4%-ка арткан, әмма республикадагыдан 15 мең сумга азрак. Премьер-министр моңа игътибар итәргә кушты. Район хакимиятенә оешма җитәкчеләре белән эшләргә, хезмәт хакын арттырырга кирәк. Районда ярлылык дәрәҗәсен киметүне дә игътибар үзәгенә алырга. Бигрәк тә күп балалы гаиләләр зыян күрмәсен. Шулай ук демография мәсьәләсе дә борчый. Әйтик, Теләши районында узган ел 131 сабый дөньяга килгән, ә үлүчләр саны 2 тапкырга күбрәк. Яшьләр районда калса да авылдан китү ягын карыйлар ди җитәкчелек. Шулай да эш урыннары, яшәү урыннары булдыру өчен республика программаларыннан файдаланырга тырышалар. Бүгенге көндә укытучылар, табиблар җитми. Теләшидән Шулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.